Шулай ук пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Инна Аллаһа тагала якбал". "Инна Аллаһа тагала якбалу садақата ва якхузуха би яминихи". Шынлыкта Аллаһ садақаны кабул итә һәм аны алганда, бер кеше садақа биргәндә Аллаһ аны уң кулы белән ала. Аллаһ аны уң кулы белән ала. Шуңа күрә Аиша радийаллаһу анха садақа таратқанда динарлар, дирхамнар, яғни ақша таратқанда бұл ақшаны хуш ис белән сылай тұрған болған. Хуш ис белән сылай тұрған не үшін? Чөнки бұл садақа бірінші кімнің қолына ләге? Аллаһның оң қолына ләге. Аллаһның оң қолына ләге. Фаюраббиха ли ахадикум кама юрабби ахадакум махра. Һәм Аллаһ бұл садақаны берәрегез, сезнең арада берәрегез кулынын үстергән кебек үстерә. Хәтта иннал лукмата латасиру мисла джабалин, джабали ухудин. Аллаһ син биргән, кеше биргән садаканы хәтта кичкенә генә, бәләкәй генә ризык кисәген дәген Ухуд тавы кебек үстерәгә мөмкин. Ухуд тавы кебек үстерәгә мөмкин. Ухуд тавын күргәнегез бармы? Кем Мәдинәгә барды, Мәккәгә Мәдинәгә барды, Ухуд тавын күрде. Бу бик зур тау. Һәм би Аллаһ шушы кеше биргән садаканы бәләкәй генә хәтта ризык кисәген дәген шушы тау кадәр үстерәгә мөмкин. Шушы тау кадәр үстерәгә мөмкин. Һәм шулай ук пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Кеше ди кай вакыт бер дирхам садака бирә ди һәм бу бер дирхам садака 100 динарны, 1000 динарны уздырган мөмкин. Һәм киресенчә, кай вакытта кеше 1000 динар биргә, 1000 динар садака биргә мөмкин. Бу 1000 динар садаканың кыйммәте шушы бер дирхам кадәр генә булырга мөмкин. Ни сәбәп? Беренчесе ихлас. Ихлас, яни кеше ни өчен бирде бу садаканы? Ни өчен бирде ул? Аллаһ ризалыгы өченме? Әллә башка нәрсә ризалыгы өчен бирдеме? Икенчесе кешенең хәле. Мәсәлән, без әйтәбез, кеше бирде 1000 сум акча садака, яни 500 сум акча садака. Шушы 500 сум садаканы биргән мөмкин ниндер бер гади генә кеше. Аның акчасы мөмкин аның зарплатасында бер 5000-дер, 10000-дер. Һәм шулай 500 сумны биргән мөмкин ниндер бай кеше. Аңлыйсызмы? Шуңа күрә бу садаканың бөеклеге, дәрәҗәсе әйләнеп кайта кешенең ихласлыгына. Кешенең ихласлыгына. Әгәр ул аны ихласлык белән бирде икән, чын күңелдән бирде икән, Аллаһ аның шушы бәләкәй генә садакасын тохыр үстергән мөмкин. Шуңа күрә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Ла тахкиранна минәл мәгъруфи шәйъа, вәлау ан талка ахака биваджхин талак". Талкин. Ниндигенә гамәл булмасын, ниндигенә гамәл, хәтта бәләкәй гамәл булса да аңа ширкәнеп карамагыз, аңа кимсилек белән карамагыз дип пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Хәтта үзеңнең кардәшеңне якты чырай белән каршы алу булса да, әгәр бүген синең бәләкәй генә садака бирергә мөмкинчелегең бар икән, бәләкәй генә яхшы гамәл эшләргә мөмкинчелегең бар икән, эшлә. Уйлама бу бәләкәй гамәл дип. Уйлама бу гамәлне эшләп нәрсә булыр дип. Бар икән мөмкинчелегең, эшлә. Аллаһ галәм. Син белмисең. Бәлки Аллаһ субханда шушы гамәлеңне синең тавхал үстерер. Бәлки Аллаһ синең шушы гамәлеңне тау кадәр үстерер. Һәм шулай ук зур-зур, әгәр бүген зур-зур гамәлләр эшләдең икән, яңа башка кеше зур-зур гамәлләр эшләде икән, шулай ук аңа әллә ни бөек итеп карама. Бөек итеп карама. Бәлки бу зур-зур гамәлнең кыйммәте шушы бер дирхамга да тормыйдыр.